Шәүкәт Галиев бер йортлы шәһәр. Урман илендә бар ул шин әгәр. Соры гөмбәзле бер йортлы шәһәр. Кырмыска халкы аның хуҗасы, абайлап кына моннан узасы. Шәһәр үзенчә яши гөрлидер, болар янында. Син бит Гулливер, ой-һай дәү бу дип, сиңа карыйлар, куркып качмыйлар. Алар таныйлар, әйбәт малай бу, ул безнең саклый, ул безне яклый, ул безнең яклы.